Bizning төп девиз шушы менә үткәне белмәгәннең киләчәге юк дигәндә. Бу бюстны Саба районы бу Советлар Союзы Закагулинне бана бер гайның түбәсеннән таптым. Ленин бабайның бюсты тоже Сиханың түбәсендә ятадыр. Шулай реставрация итеп куйдык инде. Бу машинаны Максабаш авылыннан Фатихаби бүләк итте. Бу нахаду йөри, менә бүген солдат утыртып куйдык. Бу отпускка кайтып киләйин бутты. Агачтан ясалган сыннар Нәҗип Зиннәтов дигән останың эше. Рифкат Шафиков аларны төрле кешеләрдән табып алып, реставрацияләп бирегә урнаштыра. Әйберне кая икән белсәм, мин төнлә дә чыгып китәм инде анда әйбер булса инде. Булай мәшәкатьләнүләр үзе өчен түгел, балаларга күрсәтү, киләчәк буынга калдыру максаты белән. Шунысы кызык, монда гади музейлардан аермалы булара һәр нәрсәне тотып, эшләп карарга була. Бирдә тимерче алачыгы да бар. Алар элек авылның йөрәге кебек иде, ди Рифкат Зиятдин улы. Анда әтиләре җыелышып, сугыш турында сөйләшүләрен искә ала. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер без үзебезгә истәлекле тәңкә эшлибез. Рифкат абый, хәзер нәрсә эшләргә тиешбез? Эшләтәбез тәңкәне. Менә моннан сөйләп аласыз үзегезгә. Берне алган. Алтын, метни. Әйдәгез, алтын булсын. Шуны куябыз. Монда куябыз. Арыгалы нәрсә чыккан икән? О, булай итеп егетләрдә печат итә алмый. Туган авылым дигән Теләче. Бу әкияти урында хәтта ясалма күл дә бар. Рифкат абый монда Кырымнан аккышлар кайтарып куя, балыклар җибәрә. Волгоградтан таллар алып кайтып утырта. Бу урынны кыр казлары да яраткан. Әле менә күптән түгел Рифкат Зиятдин улы бүрекле үрдәкләр дә белешеп кайта. Бит барысы да әмисенең эш коралларыннан башланган. Рифкат Зиятдин улы үз вакытында Саба районыннан Теләчегә күченә. Йокрына әмисенең чиләк киянтәсен, кисәү агачын, уфалла арбасын төзеп куя. Тора-бара алар күбәеп китә, бирегә урнаштыра. Йортка килеп керүгә мондагы тарихи экспонатларның күплегенә гаҗәпләнәсең. Бу котелок сугыштан кайткан менә үзе язган булган сугышчы Газизов Фатхулла дип 45 елга дип. Булары менә Суслонгердан табып алып кайттык инде җир астыннан. Мин бәләкәй вакытта менә нәкъ шушындый өйдә туып үстем. Шундый угабыздан шундый бер бар иде. Монда инде шулай кыш көне сарык бәкәйләре бозаулар тора иде. Икенче бүлмәдә татар халкы киемнәре, уен коралларын күрергә мөмкин. Хәтта 1860 елгы гармун да бар. 1906 елгы самавар, патефоннар. Бер экспонат күңеленә аеруча якын. Менә шушы әтинең сугыштан кайткан дога блокноты. Менә кадимчә бик уста грамотны язата, менә шунда 7 дога язган булган бу. Шушы сугыш кызыннан шушы исәнеп кайтты мине дип сөйли торган иде. Менә үлгәндә дә шуны кулына тотып үлде. Бу безнең туганнар өчен инде иң якын бердән-бер истәлек. Әле өйне гасырларга туры китереп бүләсе бар, ди Рифкат Шафиков. Моннан тышта эшләр күп. Безнең менә кулланылмаган 1 гектарлап җир ята минем. Монда борынгы бер татар авылының бер урамын ясарга исәп. Рифкат Зиятдинович ул безнең районыбызның хөрмәтле кешеләренең берсе. Аны инде чынлап халык та белә. Суслонгер лагере бар, менә без уланда үзе химияче булып шунда һәйкәл куйдырды. Ел сайын шунда барып чәчәкләр салып, без анда инде райондашлар белән, күрше район белән берлектә искә алабыз. Анда һәм шулай ук менә ел сайын бит инде ураза айлары була безнең. Шул айларда ул шулай ук авыз ачтыра. Нурия Гыйлембану Зиятдин Зөлхиҗҗә чишмәләрен төзекләндергән ул. Бар халык аңа рәхмәтле. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Теләче районы.